Бүген безнең илдә хәтер һәм кайгы көне. 79 ел элек 1941 елның 22 июнендә иртәнге сәгать 4-тә фашист Германиясе сугыш игълан итмичә вәхшиләрчә Советлар Союзына һөҗүм итә. 27 миллион кешенең гомерен алып киткән бөек ватан сугышы башланган көн бу. Әлеге дата 100 еллык тарихка тагын нинди вакыйгалары белән кирип калган? 1941 елның бу көнендә Бөек ватан сугышының беренче көн герое, очучы Казан егете Дмитрий Кокарев дошманга батырларча һөҗүм итә. Ул МиГ-3 самолеты белән немец бомбардировщигына бәрелә. Фашист очкычы яртыга ярылып җиргә төшә. Моннан соң әле Кокарев тагын 100 тапкыр очыш ясап, дошманнарның 5 самолетын юкка чыгара. 1993 елның 22 июнендә Казанда Россия белән Татарстан хөкүмәтләре арасында 3 килешү имзалана. Милек мәсьәләләре, оборона сәнәгатендәге үзара вазифалар һәм таможня эшчәнлеге турында. Документка Виктор Черномырдин кул куя. Киләсе айда ике арадагы вәкаләтләрне билгеләү турындагы килешүгә кул куелачак дип фаразлыйлар, әмма бу вакыйга 1994 елда гына була. 2000 елның бу көнендә бөтен Россия масса күләм мәгълүмат чаралары фестивале кысаларында Казанның Тельман урамында журналистлар йорты ачыла. Хәзер бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Хәтер шәме йөреше. Яшьләргә бу көннең мөһимлеген күрсәтәбез. Сугыш башланган көнне Татарстанның яшь буыны ничек каршы алды? Айзат Шаймарданов репортажында. Ярчаллыда кешеләрнең медицина ярдәмен алуга булган хокуклары үтәләме? Здесь первоначально публикации были фотографии, что люди. Татарстан прокуроры вазгыятны үзе күргәннән соң нинди фикергә килә? Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Казан үзәгендә юл хәрәкәте үзгәрешләре. В этом году будут небольшие первые изменения. Яңа маршрут буенча Фәрүзә Мәҗитова узды. Кукмара районында күпләп бал кортлары үлә. Гаммасында 1:3 мишпорт. Әллә бөтенләй үлеп беткәнме? Бу нәрсә белән бәйле? Мәсьәләгә Руслан Хуснетдинов ачыклык кертергә тырышты. Бүген хәтер һәм кайгы көне. Оешмаларда дәүләт әләмнәре төшерелгән иртәдән үк һәйкәлләргә чәчәк китерәләр, мәйданнарда шәмнәр кабына. Ил халкы Бөек ватан сугышына китеп әйләнеп кайтмаган, хәбәрсез югалган ул кызларын искә ала. Корбаннарның саны миллионнар белән исәпләнә. Татарстан бүген хәтер чараларына ничек кушылды? Айзат Шаймарданов шул хакта. Иртәнге 7 Горький паркында мәңгелек утта бер төркем активистлар җыелды. Башта минутлык тынлык, аннан шәм кабызалар. Пандемия сәбәпле быел акциядә катнашучылар саны чикле. 20 яшь егет-кыз узган елдагы кебек кулларына шәм тотып Казан буйлап йөрде. Мин инде 5 ел буе Поисковое движение Россия организациясендә катнашам. Һәм бүгенге көн безнең өчен бик мөһим. Истәлек шәме акциясе белән без бүгенге яшьләргә бу көннең мөһимлеген күрсәтәбез. Йөреш Миллениум күпере аша шәһәрнең икенче ягына күчте. 5 ел бу акция хәдер көне эшләнә. Безнең белән өенә кайтмаган солдатлары шул җиңүдән инде без аны хәтерләргә тиеш. Хәтер шәме йөреше барлыгы 2 сагать дәвам итте. Анда катнашучылар барлыгы 7 километр араны узды. Һәм менә соңгы нокта биредә Җиңү паркында. Җиңү паркында 22 июнь көнен искә алырга шактый кеше җыелган иде. Гаиләләре белән килүчеләр дә бар. Иң башта чәчәкләр куелды. Сегодня для каждого жителя республики и каждого жителя страны есть связанные свои ощущения с этим днем. Бүген республикада һәм илдә яшәүче һәркемдә ниндидер хис-тойгы бар. 22 июнь сугыш башланган көн. Һәм бергә булганда гына теләсә кайсы көчкә каршы торып була икәнен аңлыйбыз. 22 июньне бөтен республикада искә алдылар. Чаллыда да мәңгелек утка чәчәк салынды. Монда шәһәр мэры, гади халык та, хәрбиләр дә. 22 июнь көненә яшь гвардия хәрәкәте активистлары да кушылды. Алар төнлә Горький паркында «Мы помним» дип Җәлил һәйкәле сурәтен ясады. Һавадан ул янып тора иде. Яшьләр бу көнне шулай искә алды. Айзат Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.
Хәтер һәм кайгы көнендә Россия халкы сугыш корбаннарын искә ала. Көндезге 12 тулып 15 минутта бүген бөтен дөнья 1 минутка тын калды. Бу вакыт очраклы рәвештә генә сайланмаган. 1941 елда шул ук вакытта Советлар Союзы хөкүмәте халыкка фашистларның илебезгә басып керүе турында мөрәҗәгать белән чыга. Бүген 1 минут тынлык вакытында бар җирдә эш, хәрәкәт, теле һәм радио тапшырулар туктатылды. Шул исәптән безнең телеканалда да. Эфирда диктор Игорь Кириллов тавышы яңгырады. Мы склоняем головы перед светлой памятью всех, кто не вернулся домой. Минута молчания. Көннең төп вакыйгасына без әйләнеп кайтырбыз. Мәскәүдә узачак җиңү парадына ни өчен иң яхшы диктант язучы барганын бераз соңрак белербез. Хәзер замана зәхмәте COVID-19 белән аяусыз көрәш алып баручылар турында. Татарстан медицина учреждениеләренең эш хезмәткәрен коронавируска каршы көрәшкә зур өлеш керткән өчен Пирогов ордены һәм Лука Крымский медале белән бүләкләделәр. Әлеге указны президент Владимир Путин имзалый. Казанның 7нче шәһәр клиник хастаханәсе баш табибы урынбасары Луиза Гыбаева Пирогов орденына лаек. Исегезгә төшерәбез, клиника базасында ковидлы пациентлар өчен госпиталь эшли. Республика клиник инфекция хастаханәсенең йогышлы авырулар бүлеге мөдире Дина Семенова да орден бирелде. Ул Diamond Princess лайнерында булган пациентларны беренче булып кабул итте. Безнең каналга да берничә тапкыр интервью биргәне бар. Лука Крымский медале белән Чаллының йогышлы авырулар хастаханәсе өлкән шәфкать туташы Валентина Калачева бүләкләнде. Без табибларны котлыйбыз һәм үзләренә сәламәтлек телибез. Татарстанда коронавирус йоктыруның соңгы тәүлектә кабат 39 яңа очрагы теркәлде. 11 кеше хастаханәдә, калганнары өйдә дәвалана. Аларның күбесе Казаннан. Түбән Кама районында 4, Яршалыда 3 очрак расланды. Узган тәүлектә коронавирус йоктыручы 32 кешенең тестлары тискәре нәтиҗә күрсәткән. Шулай итеп, пандемия чоры дәвамында республикада 3000ннан артык кеше савыкта. Татарстан коронавирус аркасында кертелгән чикләүләрне бетерүнең икенче этабына керешергә әзер. Балаларны савыктыру учреждениеләрен һәм аерым керү урыны булган 800 квадрат метр мәйданлы сәүдә үзәкләрен ачу көтелә. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Бу федераль үзәк белән килештерелгән мәсьәлә. Чикләүләрне йомшарту 24 июньдә узачак җиңү маршыннан соң чыгар дип көтелә. Любовь Авдонина бүген Чаллыдагы вәзгыятькә дә үз аңлатмасын бирде. Эти очаги были в четверг и в пятницу. Чаллы предприятиеләрендә коронавирусны күпләп йоктыручылар узган атнаның пәнҗешәмбе һәм җомга көннәрендә ачыкланды. Шимбә һәм якшәмбе предприятиеләрдә яңа авыручылар табылмады. Ялларда ковид вирусы эш урыны булмаган 3 кешедә генә ачыкланды. Сәламәтлек саклау министрлыгы исә Яршалы хастаханәләренә өстәмә ятаклар куюга ихтыяҗ юк дип саный. Үпкә ялкынсуыннан дәвалар өчен урыннар җитәрлек дип белдерде бүген сәламәтлек саклау министры урынбасары. Этот вопрос был актуален. Бу мәсьәлә элегрәк актуаль иде. Бүгенгә Яршалыда йогышлы чирләр хастаханәсе, икенче хастаханә КамАЗ, Зәй һәм Тукай районы үзәк хастаханәсе бар. Алар үз эшләрен үти алалар. Чаллыдагы хәл белән җентекләп танышыр өчен бүген шәһәргә эш сәфәре белән прокурор Илдус Нәфыйков килде. Аны сәламәтлек саклау министры Марат Садыков озатып йөрде. Исегезгә төшерик, алдагы атналарда Чаллы халкы социаль челтәрләрдә сәламәтлек саклау системасындагы хәл турында сорауларын күтәрде. Министрга аларны шәһәрдә яшәүчеләр онлайн интервьюсы вакытында да биргән иде. Прокурорның эш сәфәрен Гөлнас Сайфетдинова күзәтте. Они пришли на встречу для того, что не больные. Это не пациенты. Илдус Нәфыйков белән Марат Садыков эш сәфәрен табиблар белән очрашудан башлый. Һәр мөрәҗәгать аерым тыңлана. Әйтик, коронавируслы пациентлар белән эшләүчеләрне өстәмә түләү мәсьәләсе кызыксындыра. Ашыгыч ярдәмдә эшләмәүче, әмма авыруларны йөртүчеләргә ничек түләргә? Они у нас просто приняты на работу как водители. Алар машина йөртүче буларак кына эшкә алынган, ашыгыч ярдәм хезмәткәре буларак түгел, әмма авырулар белән аралашырга туры килә. Бер урыннан икенчесенә күчерәләр, әмма өстәмә түләү каралмаган. Этот вопрос по всей стране стоит. Бу сорауны ил буенча күтәрәләр. Без Россия сәламәтлек саклау министрлыгына да мөрәҗәгать иттек. Карарга үзгәреш кертеп, башка категорияләрендә кушу мәсьәләсен карага. Әти-әнисендә коронавирус ачыкланган балаларны караучы педиатларга түләү мәсьәләсендә күтәрделәр. Монда да федераль министрлыктан җавап көтәләр. Тагын бер мөһим мәсьәлә хастаханәдә булган чиратларның инде бетерелүе ачыклана. У нас были проблемы по проходимости инфекционной больницы. Определенные меры были приняты в течение последних 2 недель. Сегодня ситуация стабилизируется в определенной мере. Но мы посмотрим. На месте убедимся, на самом деле так или нет.
Оны ишеткәнгә караганда бер күрүең яхшы. Бүген прокурор ашыгыш ярдәм йогышлаулар хастаханәсенә килде. БСМПда баш табиб чиратны булдырмас өчен нинди чара күрелүен бәян итте. Вот здесь мы специально развернули баннер, согласно которому определяется движение пациентов в зависимости от диагноза. Йогышлаулар хастаханәсендә дә шул ук сораулар кабул итү ничек бара кирәк икән сәламәтлек саклау министры кушыла аңлатма бирә. Но здесь первоначально публикации были фотографии, что люди Они вот здесь, вот сейчас здесь, в настоящее время. Это до того, как сертификаты добавили. То есть не справлялся. Халык белән очрашу барышында да сәламәтлек саклау тармагына кагылышлы сораулар булды. Частные клиники, которые нарушают права наших граждан, да, вот все это в обращении указано, да, вот это необходимо проверить, и не надо допускать, чтобы вот так цены у нас росли. Подадим УФАС по проверке цены, на основании чего, либо это какой-то сговор этих частных компаний, на основании чего были повышены цены. Бәяләр һәм медицина ярдәменә кагылышлы сүзе булган ике ханым прокурор белән министр янына урамда ук килде. Икесенең дә мөрәҗәгате аерым өйрәнеләчәк һәм чара күреләчәк. Была проблема по инфекционке, что было переполнено. На сегодня там увеличили коечный фонд в 1,5 раза. С 80 до 120 коек увеличили с 20 июня. Как раз получается с позавчерашним, что ли, и по другим больницам также. То есть на месте ситуация стоит, мера принимается по улучшению ситуации. Ну, то есть вот эта паника неуместна. Паника неуместна. Ни в коем случае город закрывать и нет оснований, не будет. Шәһәрне ябырга җыенмыйлар, коткыга бирелергә кирәкми дип нәтиҗә ясый прокурор. Барда контрольдә. Шалыдан Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. РКБда коронавирус белән авыручы 17 пациентка авырып сауыккан кешеләрнең канын салганнар. Дәваланган кешеләрдә антитәнчекләр бар. Димәк, алар дәвалануда ярдәм итә ала. 5 авыручыга канны 2-3 тапкыр салырга туры килә. Әлегә донорлар бик аз ди табиблар. Антитәнчеккә плазма тапшырырга кан үзәгенә әлегә нибары 21 кеше килгән. Шуңа да табиблар ковидтан сауыгучыларны активрак булырга чакыра. Донорның яше 18-дән алып 55-кә кадәр булуы, тән авырлыгы 50 килограммнан артык булуы шарт. Плазманы республика кан үзәгенә килеп тапшырырга була. Мне кажется, что это самый, наверное, дорогой вклад. Кондагы антитәнчекләр белән бүлешү коронавирустан дәваланган кеше күрсәтә алган иң зур ярдәм. Әлбәттә, моны матур сүзләр әйтеп кенә кабул итәргә мөмкин, әмма кемнеңдер гомерен саклап кала алам дигән уй гына да кан тапшыру өчен зур этәргеч. Татарстанда табибларга һәйкәл барлыкка килерме? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Башка яңалыкларга күчик. Казан үзәгендә транспорт хәрәкәтен үзгәртергә җыеналар. Бу соңгы дистә елда иң кулачлы көтелмәгән үзгәреш булачак һәм ул безнең һәрберебезгә кагылачак. Сул булак урамында машиналар ике якка да йөри башлый, уң булак урамында хәрәкәт капма-каршыга алышына. Назарбаев урамыннан башлап 1000 еллык мәйданына кадәр моңарчы булмаган үзгәреш көтелә. Тагын кайда яңалык көтелә һәм бу үзгәрешләр нәрсәгә кирәк? Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Казан үзәгендәге юл хәрәкәте үзгәрешләре берничә этаптан торачак. Архитекторлар проекты буенча менә шушы Универсиада проспекты буенча Вишневский урамын узгач юл бер яклыга гына әйләнә. Һәм Тихомиров урамы буенча үзәккә бик тиз барып җитеп булачак. Тукай мәйданы тирәсендә җәяүләр өчен дә үзгәрешләр булачак. Әйтик, Мулла Нур Вахитов һәйкәленнән алып, КФУның икътисад факультетына таба Бутлеров урамы аша юл кишүе булачак. Һәм тагын бер юл кишүе менә шушы урында Пушкин урамы аша булыр дип планлаштырыла. Бу үзгәрешләр хәзер өйрәнелә, әлегә алар проектта гына. Аны тәүлекнең төрле вакытында автомобиль хәрәкәтен анализлап Казанның архитектура идарәсе төзегән. Заторы. Үзәктәге бөкеләр юл чатларының уйланылмаган булуыннан килеп чыга. Иң авыр юл чаты бу Булак, Пушкин һәм Татарстан урамнары киселеше. Монда автомобилистларга бик авыр маневрлар ясарга туры килә иде. Без хәрәкәтне җиңеләйтергә булдык. Булакны да зур үзгәрешләр көтә. Хәзер цирк ягына таба алып баручы уң Булак урамы реконструкциядан соң кире юнәлештә хәрәкәт итә башлаячак. Сул Булак урамында ике яклы хәрәкәт башлана. Мондагы тротуарлар хисабына урамны киңәйтергә исәплиләр. Ленин күпереннән Танк буҗрасына таба хәрәкәт булай булырга тиеш. Күпердән автомобильләр уң Булакка килеп чыга. Ул әйткәнебезчә кире юнәлешкә борылачак. Уң Булактан туп-туры Сәлимҗанов урамына эләгәсең. Анда да хәрәкәт бер яклы гына булыр дип көтелә. Казан мэриясендә бу схеманы озак уйланылган эш нәтиҗәсе дип аңлаталар. Оно кардинально изменяет направление движения. Бу план без дистә еллар буена йөрергә күнеккән хәрәкәтне
Мәдәниятне тамырдан үзгәртә. Бүгенге транспортның күплеге аркасында без ничек бар шулай калдыра алмыйбыз. Ел сайын Казанда 40 000 автомобильгә артып тора. Нинди генә капиталь ремонт ясасак та, транспорт бөкләре бетми. Шулай итеп, шәһәр үзәгендә тоткарлыкны 40%-ка киметергә, тизлекне 8%-ка арттырырга телиләр. Казан машина йөртүчеләре үзгәреш кирәк ди. Сложно передвигаться по центру. Үзәктән йөрүе бик авырлашты. Юл билгеләре күп, машинаны бер кая куеп булмый. Күрмичә аңлап булмый, әйтеп булмыйча күрә авыр. На пешеходном переходе Юл шатларына светофорлар куярга кирәк дип уйлыйм, чөнки студентлар зебрадан чыга башласа, озак туктап торырга туры килә. Шуңа да бөкер хасил була. Зур үзгәрешләрнең бер өлеше генә быелга планлаштырылган. Калганнары аларның файдасына һәм акча булу-булмауга бәйле булачак. Инде быел Казанда 3000 яңа юл билгесе куелырга тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз салдагы минутларда. Мәскәүгә парадка. Киләчәктә Мәскәүгә барам дип уйлаган инде. Менә берсе көнне мин анда барам. Якташыбыз булачак хыялын ничек тормышка ашырганын Ойсын Нигъмәтҗанова белеште. Тарихта беренче мәртәбә онлайн форматта. Сады празднику поромелься. Валдышиньясь фестивале быел ничек уза? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Россия Конституциясенә төзәтмәләр кертү буенча тавыш бирү урынын алыштырыр өчен гариза язу тәмамланды. Бу көннәрдә мобиль сайлаучы алымыннан 16650 кеше файдаланган. 14000 документны дәүләт хезмәтләре порталы аша тутырган. МФЦларда 700-дән артык, сайлау комиссияләренә 2000-дән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Татарстанлылар хәзер ишек алдында тавыш бирү усулын сайлый ала. Бүгенгә андыйлар саны 75640 кеше. Аның эчендә гаризаларны участок сайлау комиссияләре 1 июльдә 17 сәгатькә кадәр кабул итә. Конституциягә кертеләчәк үзгәрешләр буенча тавыш бирү 25 июньнән башлана. Ул 1 июльдә гомум Россия тавыш бирү көнендә тәмамланачак. Бу вакыйга Россия халкында никадәр кызыксыну уятты. Шуны белү максатыннан үз хәбәрчеләребез илнең төрле шәһәрләрендә яшәүчеләргә 2 сорау белән мөрәҗәгать итте. Сез тавыш бирергә җыенасызмы? Бу вакыйга сезнең өчен никадәр әһәмиятле? Бүген Оренбург өлкәсеннән милләттәшләрен тыңлыйк. Мин һәрвакыт барам, һәрвакыт катнашам. Чөнки миңа Россиянең язмышы битараф түгел. Мин уйлыйм, бу сайлаулардан соң Россия үзгәрер яхшы якка. Барам, обязательно, елда барам мин. Приоритет целостно, что меня подходит, потому что мен 3 ел сокладым үзебезнең җирне. На берегу Каспийского моря. Хәзер аякларым авырта кызым. Барам мин машина килә. Игезгә киләләр. Игезгә киләләр. Барабыз, обязательно насыйп кылса берсе. Гаилә белән 2 кешебез, ел сайын йөрибез. Барабыз, быел да насыйп кылса берсе. Фермерлык хуҗалыкларына аерым игътибар кирәк ди Фәрит Мөхәммәтшин. Ул бүген Питрәч районында авыл хуҗалыгы хәлләре белән танышты һәм халык белән аралашты. Соңгы елларда Татарстанда авыл хуҗалыгы өлкәсендә кеше бизнес өлеше елдан-ел арта. Шуңа да парламент башлыгы грант алуда һәм агростартап башлауда актив катнашырга чакырды. Фәрит Мөхәммәтшин Брест кирмәнен саклауда катнашкан Петр Гаврилов музее белән танышты. Монда аңа тарихи реконструкция күрсәттеләр. Кунакка килгән Белоруссия илчелеге вәкилләре музейга юбилей медален бүләк итте. Считаю совершенно справедливо, действующий президент России Владимир Владимирович Путин инициировал поправки в Конституцию Российской Федерации о том, чтобы эту великую память об этих годах, от тяжелейших, суровых военных лет и вклад россиян и жителей нашей великой тогда советского государства, страны, мы закрепляем в Конституцию. Кукмара районы Яңа Сәрдек авылында күпләп балкыртлары үлә башлаган. Умарта тотучылар хәзер уңышсыз калырбыз дип борчыла. Бу елның беренче чирагының сәбәбе нидә? Күршеләрнең моңа катнашы бармы? Яңадан бу хәл кабатланмас өчен белгечләр нинди саклык чараларын күрергә мәҗбүр? Руслан Хөснетдинов кызыксынды. Шатырган кыртлар, эшче кыртлар, бал ташый торганнар кимеде. Уяда булган яшь кыртлар, бала кыртлар, алар эшми торганнар шунда. Раил Шакировны 20 ел умарта тотып, мондый хәл күргәне булмый. Берничә көн эчендә кортлар күзгә күренеп кимеде ди. Алар басудан уяларына кайтып җиткәч, кисәк үлә башлый. Бал вакыты яңа башланып көн килеп җитте, калмады. Бу инде колхозда механизаторлар, комбайнерлар
урак өстендә калмады дигән кебек килеп чыга инде. Менә бу үлгән кортларның әле 5% да юк. Хуҗа аны бер уядан җыеп алган. Күпме зыян килгән дисезме? Моны әле исәплисе дә исәплисе, ләкин шунысы кызганыч, үлгән кортларның күбесен эшче кортлар тәшкил итә. Бу авылда тагын 3 умартачы бар, аларда да шул ук хәл. Раил Шакиров күршеләре белән бергәләп хәзер бу хәлнең сәбәбен ачыклый. Фаразлары төрле, умарталыкларыннан ерак түгел 2 басы урнашкан. Татарстандагы кырда арыш үссә, Киров өлкәсенә караганында хәзер люцерна чәчәк ата ди. Киров өлкәсендә люцерна басуына сибелгән иде, чәчәкләр арасына. Шул бер үк вакытта, шул вакыт хуҗалыгы белән. Кукмара районы хакимиятендә инде күршеләр Киров өлкәсе хуҗалыклары белән элемтәгә чыкканнар. Мен инде сәбәбен эзли башлаган колхоз аграрнарда бардылар. Шул вакытта үзләре чыгып инде күрше рәттәнге Киров өлкәсендәге басуга барып, аны карап кайтканнар. Исемен дә беләләр. Маврик дигән препарат белән эшкәткән булганнар. Контактный, но барыбер препарат 3 класслы малоопасный для пчел дип язылган. Белгечләр әйтүенчә, бу якырларда агулы бәддәләр, сибәрлек кырлар юк. Арыш та әле чәчәктә түгел. Шул ук вакытта Киров өлкәсе умарталыкларында кортлар үлүе билгеле. Үзләренең тирәсендә анда тоже Киров өлкәсендә кортлар үлү очрагы булган. Кукмара районы үз умартачыларын хәзер эшкәртү турында телефон аша кисәтә. Шушы салкынча погода бөтен күчне инсектиклар белән эшләүгә куйса яхшы булыр иде. Раил Шакиров 60 мең сумга кадәр зыян килде дип фаразлый. Хәзер аны каплар өчен нишләргә җыенуын әле хәл итмәгән, әмма башка республикалар белән чиктәш район умартачыларына ул сак булырга киңәш итә. Кукмара районыннан Руслан Содинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Сугыш вакыйгаларын беренче көненнән соңгысына кадәр яттан белә ул. Чаллы егете Булат Зәхретдинов моны җиңү диктантын язып дәлилләде. Биремнәрне тиз эшләп, абсолют рекорд иясе дип таныла. Бүләге дә кадерле. Мәскәүдәге җиңү парадына бару мөмкинлеге. Ерак юлга кузгалыр алдыннан тарихны яраткан егет белән Айсыл Нигъмәтҗанова аралашты. Бәлки чакта мин Казан шәһәрендә җиңү парадын күргәч, киләчәктә Мәскәүгә дә барам дип уйлаган идем. Әлегә Казандагы тантаналы йөрешкә әзерлекне генә күзәтсә, озакламый илнең төп парадын телевизордан түгел, Кызыл мәйданда карыячак. Булат Зәхретдинов җиңү диктантында катнаша һәм меңнәр арасыннан шундый мөмкинлеккә ирешә. Тест сораулары мин өчен гади булды. Анда танкның исемен язарга кирәк иде һәм шәһәрне белергә кирәк иде. Тарих фәненә хәзерләнгән вакытында мин бөтен әйберне өйрәндем. Шуңа сынатмый да, чөнки диктантны язу кагыйдәләре дәүләт имтиханын хәтерләтә. Өстәлдә бары тик каләм һәм тест биремнәре. Бөек Ватан сугышы тарихына кагылышлы 20 сорауга 45 минут бирелә. Булат исә 100 меңнән артык катнашучы арасында рекорд куя. Биремнәрне 5 минутта эшләп чыга. Җиңү диктантын тарихи хәтер федераль проекты кысаларында Бердәм Россия партиясе уздыра белеме белән шаккатырган егеткә уңышлар гына теләп калалар. Это вам на парад победы. Җиңү парады илгә һәм тарихка булган мәхәббәтне тагын да көчәйтер ди Булат. Киләчәгендә әлеге фән белән бәйле ул тарих укытучысы булырга хыяллана. Айсыл Нигъмәтҗанова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бу елларда Мордва халкы үз милли бәйрәме җәйге кояш торгынлыгы көнен билгеләп үтте. Ел саен ул тәтештә зурлап уздырыла иде. Быел тарихта беренче мәртәбә Валдашиньяс интернетта гына барды. Шулай да аның бай тарихы белән танышып була иде. Аның күркәм мизгелләре алдагы репортажда. Тәтеш районының гармония иҗади төркеме ишек алдында гына өздерә. Үзләре төшергән бу видеоны интернетка эләләр, әмма Кыңгырау балалар ансамбле авыл клубына җыелган. Без төрле милләтләр арасында дуслык һәм татулыкта яшибез дигән фикерне диварларына язылган сүзләр дә җиткерә. Тәтештә 5 Мордва авылы бар, бабалары монда инде 17нче гасырда ук күченгән. Валдашиньяс бәйрәмен зурлап инде 7нче мәртәбә оештыралар. Җыр бию, балык ашлары, күңелле уеннар, гырыф-гадәтләрне торгызу һәм рухи кыйммәтләргә йөз тоту бәйрәменең узган елгы кадрлары бу. Быел Валдашиньяс беренче мәртәбә онлайн уза һәм бу һичшиксез тарихка кирип калачак диде Тәтеш районы башлыгы. Тәтеш җирлеге күп санлы тарихи милләтләр киселешкән урын. Татарлар, руслар, чуашлар һәм мордвалар бирдә бер гаилә булып яши. Быелгы фестиваль тагын да әһәмиятле. Ул ТССРның 100 еллыгы химаясендә уза.
Вирус булмаса, менә шулай булын кырларга чыгарлар иде. Әмма Валда Шиньяс быел да күркәм төсмерләрен югалтмады. Фестиваль өчен махсус документаль фильм төшерәләр. Ул бәйрәмнең килеп чыгышын һәм тарихын аңлата. Жители села выбирают медведя, один из элементов праздника. Матур бәйрәм артында күп еллык тырыш хезмәт ята. Ул иҗади коллективлар белән эш итү, җирлектә милли туризм булдыру. Не однодневный праздник. Беренчедән, бу бәйрәм белән халыкның милли гореф-гадәтләрен күрсәтәбез, авылларда гына сакланып калган тарихны торгызабыз. Икенчедән, бу рухи байлыгыбызны туристларга да җиткерә алабыз. Валда Шиньяс фестивале Татарстан президентының грантлы проектларына керә һәм республика хөкүмәтенең финанс ярдәме белән оештырыла. Ел саен анда Татарстан гына түгел, Россиядә таралып яшәгән мордва иҗади төркемнәре катнаша. Җәйге кояш торгынлыгын шулай бөтен ил белән зурлап бәйрәм итәләр. Сады празднику Парамельса. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы. Әлеге шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда аз булытлы һава 21 градус җылы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә, явым-төшемнәр кими. Көндезге температура 1 градуска күтәрелә, ә төнлә суык булачак. Кайбер районнарда нибары +4 градусны тәшкил итә. Төньяк-көнчыгышта көндез 22 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләйскә алмашынучан булытлы һава, яңгыр яву ихтималы аз. Бу атнада явым-төшемнәр юк диярлек, ә киләсе атнада циклон тәэсирендә яшенле яңгырлар булачак ди фаразлы синоптиклар. Төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аз булытлы һава, җилтән яктан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чепрәлдә урыны белән яңгыр явачак. Температура 23 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Җәй дибез, җәй айлары алар килә дә китә, ә без һәр көнебезне файдалы итеп үткәрик. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Бу буыннарны операциясыз дәвалау технологияләр авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы операция ясатып дәвалануны киңәш итмибез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә инанырсыз. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарсдом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 77 77. Акбарсдомнан фатир сатып алсагыз, ипотеканы ярты ел буе төзүче компания түләй. Без кайда иегез шунда. Төгәлрәк мәгълүмат 295 77 77 телефоны буенча яисә akbars-dom.ru сайтында. Башкалабыз Казанда аз булытлы һава көтелә. 24 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 44%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.